Барлык дөньяны, бөтен галәмнәрне юктан бар итеп, иксез-чиксез ризыклар белән нигъмәтләндереп торучы иң зур нигъмәте итеп Ислам динен, Коръәнне Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмне җибәреп, безне тугры юлга күндергән бу иң зур нигъмәт. Шушы Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва таалагә чиксез булган мактауларыбыз, хәмд сәнәләребез ирешеп һәрвакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә калебләребезнең, күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез һәр вакытта ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да шушы җомаларыбызны мөбарәк кылып, Шушында ишеткән вәгазьләребезне файдалы кылып, файдалы гыйлемнәр алып, ишеткәннән соң, тыңлаганнан соң, шушыны үзләштергәннән соң, гамәл кылып, тормышларыбызда кулланып, җиренә җиткереп, үтәп яшәргә Аллаһ Субханаһу ва Тааля һәр барчаларыбызга да насыйп итсә иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең хәдисендә Мен канат мен канатил ахирату хаммаху جعل الله عيناه في قلبه ди. Әгәр дә бер кешенең Әгәр дә бер кешенең максаты бөтен кайгыртканы, бөтен борчылганы, ихтыяҗы ахирәт булса ди, ахирәт, ягъни Аллаһның ризалыгына ирешү. Аллаһ Тәгаләнең гафу итүен теләү. Җәһәннәм газабыннан котылу. Кабер газабыннан котылу. Рәхмәт фәрештәләренең үлгән вакытта каршы алуын теләсә. Җәннәтле булуын теләсә, ягъни менә бу ахирәт турында уйлау дигән сүз. Аның бөтен борчылганы, кайгысы ахирәт булса ди, җәмәгать, менә бу дәва. Нинди нигъмәтләр бирә Аллаһ Тәгалә бу дөньяда? Менә әгәр дә шушы даруны кулланса кеше. Әгәр дә без җәмәгать табиб янына барсак, менә бу җирем авырта, менә бу урыным сызлый дигәч, ул сине карый да диагноз яза да һәм дарулар яза бит инде, һәм әйтә, менә шушы даруларны син иртә белән фәлән хәтле, кич белән фәлән хәтле, менә шушыны йоклар алдыннан фәлән хәтле атна буе яки бер ай буе эчәргә тиеш ди. Һәм әгәр дә син, җәмәгать, шушы табибка ышанасың икән, күңелеңне бирәсең икән шушы табибка, мин сиңа 100% ышанам, дип әйтеп. Нәрсә әйтсәң дә, мин сиңа риза, чиремнән генә терелергә. Дип әйтсәң, һәм ул сиңа язып бирә. Ләкин син аны, җәмәгать, ул даруларны, ул язган даруларны бер икесен генә аласың. Кайберләре ошамый сиңа. Кайберләрен син кулланасың килми. Кайберсен көненә ике тапкыр кулланырга дигәнен бер тапкыр да кулланмыйсың яки искә төшкәндә атнага бер генә кулланасың. Һәм бер заманны чиреңнән араланмагач, чирең яки көчәйгәч, яңадан табиб янына барасың да, ул табиб әйтә, син мин кушкан эшләрнең барысын да эшләдеңме, ди. Эчтеңме барысын да? Юк шул, вакыт булмады. Онытыла кай вакытта эчәргә. Алай булса үзеңә үпкәлә инде, ди. Бу бит синең өчен, ди. Менә шуңа күрә, җәмәгать, менә бу ахирәт турында әгәр дә Аллаһ субханаһу ва тәгалә кеше күңелләренең табибы, Ә Коръән ул шифа, шифаун ва рахматун лил муъминин. Аллаһ Тәгалә әйтә, ул ди шифа ди һәм рәхмәт муъминнәргә ди. Шул вакытта ди җәмәгать Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әгәр дә кешенең бөтен борчылганы, максаты, уе, фикере һәм Ахирәт булса, Җәгаләллаһу айнәһу фи кальби. Җәмәгать, нинди зур терелү булса. Ул кешенең Аллаһ Тәгалә байлыгын кальбендә кылыр ди. Ризыгы нәрсә дә булса, ничек кенә булса да, Аллаһ Тәгалә биргәнгә канәгать булып, байлыгы калебендә булыр ди. Аллаһ Тәгалә аның байлыгын йөрәгенә салып куя. Әлхәмдулилләһи биргәнеңә шөкер дип дигәнне ишеткәнебез бар. Бетми торган мал дип пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Әл-канаату малун ла танфаду. Бетми торган мал канәгатьлек ди. Әгәр дә җәмәгать кешенең күңеле бай булса, күңелендә Аллаһ булса, Бу кеше бай була инде, җәмәгать. Әгәр күңелендә байлык булмаса, ул бер вакытта да канәгать булмаячак. Галимнәр әйтәләр, көймә су өстендә йөзәргә тиеш, су өстендә. Сусыз бит инде йөзеп булмый көймәгә. Кеше дә байлыксыз яши алмый, ләкин җәмәгать ул аның астында, көймәнең астында булырга тиеш. Ләкин әгәр көймәдә кечкенә генә берәр тишек барлыкка килсә, аның эченә су кереп, калебкә керсә, байлык, ул кеше халәк була. Ягъни көймәнең эченә керә дә һәм төпкә китә. Бөтен хуҗасы белән. Калебеңә куйма, ди. Калебтә җәмәгать ахирәт. Ахирәт гамәле турында уйлый кеше. Менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә мәсәлән, берәр нинди мәшәкать килсә, берәр нинди хәбәр, авыр хәбәр килсә, Аллаһу әкбәр дип намазга баса торган булган. Аллаһу әкбәр! Бернинди кычкырмый да, сүгенми дә, тавышын да күтәрми, ник алай эшләдегез дә дими. Аллаһу әкбәр! Намазга баса, намазга керә, Аллаһ белән элемтәгә кергән. Чөнки аның җәмәгать калебендә ахирәт. Дөнья бетә. Ахирәт турында уйлаган кешенең калебенә байлыкны салам ди пәйгамбәр әйтә. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә, байлыгын салам ди. Ва җәмәә ләһу шәмлә. Аның ди, менә бу җәмәгать бик мөһим. Аның таркалган, таркау Эшләрен барысын да җыештырыр, ди Аллаһ Тәгалә. Таркау. Мәсәлән, әгәр дә бер кешенең шкафындамы, өендәме тәртипсезлек булса, бөтен җирдә бөтен нәрсә аунап ята. Кирәкле әйберне эзли башласа, ул аннан таба алмаган кебек, чөнки бөтен нәрсә тузган. Бу кешенең дигән калебе таркау була, әгәр дә күңелендә ахирәт булмаса. Изге гамәлләр, Аллаһ Тәгалә кушкан изге гамәлләрне үтәү хакында җәмәгать сүз барса, ул беренче чиратта аның хакында уйлый. Аның эшләрен җайга салып җибәрер, ди җәмәгать. Җәмәгә ләһу шәмләһу. Бөтен таркалган, анда-монда тузган нервыланып, нишләргә белмичә йөргән эшләрен җайга сала. Менә рәттән, менә шушылай шома гына бара торган иттереп ясап куя Аллаһ Тәгалә. Нәрсә өчен ул? Кайбер кеше дөнья өчен тырыша-тырыша, менә тегесе кирәк, монысы кирәк ди. Чаба, намазга дисәң, вакыт юк ди. Уразага дисәң, минем эшем авыр ди. Садака дисәң, минем үземә дә юк ди. Хаҗга барсаң, мин лучше Кипрга барам ди. Ягъни юк аның ахирәт турында бер нәрсә дә. Уйламый ул ахирәт турында. Менә шул вакытта җәмәгать Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Бу хәдиснең беренче өлеше. Әгәр кешенең күңелендә ахирәт булса, Аллаһ Тәгалә аның калебенә байлыкны салыр. Икенчесе, таркалган, таркау булган эшләрен җыештырыр. Вә әтәтһу дөнья вә һия рагимә. Дөнья ди анарга килер ди мәҗбүр булган хәлдә. Дөньядагы ризыгы, ризыгы, малы анарга тиешле булган. Ягъни авызын ертып, борнын җимереп килә анарга язган ризык Аллаһ Тәгалә бирә. Ягъни пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вәсәлләм, әгәр дә сез ди ризыгыгыздан качсагыз, Үлемнән качкан кебек. Ризыгыгыз сезне куып җитә, ди. Монда Аллаһ Тәгалә җәмәгать, әгәр дә синең дөнья көткән вакытыңда кәсеп итәсең, кошка да канат биргән очарга, сиңа аяк биргән, кул биргән, ул көтеп ят дигән сүз түгел. Ягъни син эшлә, кәсеп ит. Ләкин ахирәт турында күбрәк уйла. Шул вакытта Аллаһ Тәгалә синең таркалган эшләреңне җайга сала үзе. Беренче чиратта Аллаһ Тәгалә үзе торырга тиеш. Дөнья килер ди, мәҗбүр булган хәлдә вахи рагыймә. Үзе килә ди синең яныңа. Чөнки ризыкны Аллаһ Тәгалә язган. Ничек килә? Бәрәкәте, уңышы белән. Бу Аллаһ Тәгаләнең вәгъдәсе. Моны пәйгамбәребез җиткерә генә. Пәйгамбәребез бит әйтмәгән, бу минем вәгъдәм диеп. Пәйгамбәребез бер нәрсә эшли алмый ул. Ул Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен җиткерә. Дөнья малы барыбер килә. Мәсәлән, Гали ибн Әбу Талиб радияллаһу анһу мәчеткә кергән вакытында бер кешене дөямне тотып тор әле, саклап тор әле дип калдыра да, чыкса, ул аның иярен утыра торган, алган да, урлаган да, урлаган да киткән. Һәм чыга, ияре юк, һәм бер кешене җибәрә, Бар әле миңа ияр сатып ал, ди, седло. Барса, шул урлаган кеше сата икән базарда моны. Ике дирһәмгә. Ике дирһәм. Әбу Талиб, Гали ибн Әбу Талиб җибәрә. Шушы малайга ике дирһәм, чөнки ияр ике дирһәм тора. Ике дирһәмне биреп, биреп җибәргән, сатып ал әле ияр дип. Шушы ук иярне сатып ала җәмәгать. Шушы кешедән. Гали әйтә. Аллаһ Тәгалә ризыгын анарга ди, хәләл юл белән насыйп иткән иде. Әгәр мине көтеп торган булса чыкканымны, Ике дирһәм аларга хәләл юл белән килә иде, ди. Ләкин ул урлап китте. Шул ук ике дирһәм анарга кайткан, ләкин харам юл белән. Ризыкны ашыктырмагыз, ди. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Кайбер кеше аракы сата, тәмәке сата, акча күп керә имеш. Әйе, ул сиңа язган ризык кына керә барыбер. Ләкин Аллаһ Тәгалә сине сыный. Хәләл юл белән килгәнен көтеп торырмы икән, ди. Һәм бу хәдиснең икенче өлеше җәмәгать. Әгәр дә мән кәнә һәммәһу дөнья, әгәр бер кешенең ди кайгырганы, борчылганы дөнья булса ди, Җәгаләллаһу факраһу Фи кальби. Кальбенә ди фәкыйрьлек салыр ди. Менә нинди генә байлык бирмә, нәрсә генә бирмә, ул кеше ди туя белмәс ди. Кешеләр карап торалар, кара нинди бай дип. Юк ди. Бер хәзрәт бер кешенең, бай кешенең янына баргач, бир әле Аллаһ э, мәчет салабыз, анда нәрсәдер эшләтергә уйлаган мәдрәсәме, дип кулын сузган, бир әле акча дип. Бай бит инде, кулына төкерә. Бабай. Кулына төкергәч, Ул җирәнмичә, нитмичә, бусы миңа, мин риза ди, битенә сыпыраша шулай иттереп төкерекне. Тагы бер кат кулын суза да, ә Аллаһ өчен нәрсә бирәсең? Шуннан соң җәмәгать бу кеше ояла. Аллаһ Тәгалә күңелгә салучы. Ә Аллаһка нәрсә бирәсең ди? Иманы бар күңелендә, төкерми. Күпме кирәк ди шуннан соң әйтә. Бусы миңа ди, тәкәббер түгел, бусы миңа, миңа бу, бу бер нәрсә түгел. Ягъни мин риза, бусы миңа ди, төкерекне битенә сыпыра. Ә Аллаһка ди нәрсә ди? Аллаһ Субханаһу ва Тааля бирүче. Ва фаррака лаху шамла. Аның ди эшләрен бөтенесен дә таркаулатыр ди, әгәр дә кешенең ди дөнья гына булса ди уе ди. Бөтен эшләрен пыран-заран китерү дигән әйбер бар. Ягъни юкка чыгара. Кая гына барып тотынса да килеп чыкмый нәрсәдер Нервылана, яткач йоклый алмый, күз алдында тора бөтен әйберсе. Тынычлык юк. Чөнки дөнья, дөнья, дөнья. Ахирәт турында уйламый. Ва әтәтһу дөнья илля ма куддира ләһ. Анарга ди дөнья малыннан ди шушы кешегә Аллаһ Тәгалә язган тәкъдир буенча килгән мал килер, тәкъдир буенча язылган. Ләкин бәрәкәте булмас, тынычлыгы булмас. Ә менә ахирәт турында кеше уйласа, җәмәгать уйларга ярамый, ул үлем турында уйлый, тизрәк үләргә дә һәм җәннәткә керергә иде, дип әйтеп, ахирәт көне җитсен дә, каберләр ярылып, мәетләр терелеп чыкканда, мин җәннәтле булыр идем, тизрәк үлергә иде дип яши торган кеше түгел. Ул изге гамәлләр турында уйлый торган кеше, ахирәт турында уйлый торган кеше. Беркем дә үлемне теләмәгән. Үлем теләргә дә кушмаган. Ул ахирәт гамәле турында уйлый ул кеше. Менә җәмәгать Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям янына бер кеше килә, ике бер туган. Берсе ниндидер бер һөнәр белән шөгыльләнә. Икенчесе гел Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямның янында. Дәрестә гыйлем ала. Шушы һөнәр иясе абыйсы килә дә пәйгамбәребезгә зарлана. Менә бер дә миңа булышмый инде ди. Менә мин ди шөгыльләнәм эш белән, мин ризыкны табам, ә ул ди гел монда ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Ва ләалләкә турзаку бихи" ди. Кыска гына. Ә бәлки син аның аркасында ризыкланасыңдыр, ди. Ә бәлки син шушы гыйлем алучы кардәшең хакына Аллаһ Тәгалә бәлки сиңа ризык бирә торгандыр. Чөнки ул гыйлем ала нәрсә? Ул ахирәт хакында уйлый. Син тырышам да, мин кәсеп итәм дә, мин табам дип уйлыйсыңдыр. Ә бәлки Аллаһ Тәгалә синең шушы кардәшең, бер туган абыең гыйлем алу аркасында сиңа гыйлем бирә торгандыр ди. Менә бу җавап. Бу җәмәгать ахирәт. Бу ахирәт изгелеге, ахирәт савабы. Шуңа күрә җәмәгать дәрес гыйлем алу мәҗлесләре. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, җәннәт бакчалары яныннан узсагыз, анда туктап ял итегез дигән. Ә нәрсә ул җәннәт бакчалары дигәч, гыйлем алу дәресләре, түгәрәкләре ди. Җәмәгать, менә мөмкинчелекләребез бар, әлхәмдүлилләһ, дәресләргә киләбез. Менә ирләр өчен Һәр сишәмбе дәресләр бар һәм бик мөһим булган мирас дәресе бара. Фарыз булган. Өстебезгә Аллаһ Тәгалә йөкләгән фарыз иттереп, белергә кушкан, өйрәнергә кушкан Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең насихатлары, васыятьләре буенча өйрәнергә тиешле гыйлем. Менә бу җәмәгать безгә бәрәкәт бирә торган файда бирә торган, уңыш бирә торган, Аллаһының ярдәме бирә торган, эшләребезне төзәтә торган, күңелләребезгә байлык бирә торган, тынычлык бирә торган һәм исәпләп, хисаплап бетереп булмый торган нигъмәтләр бирә торган Аллаһының юлы. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ахирәтебезне беренче урынга куеп, изге гамәлләрне беренче урынга куеп, дөньябызны кәсеп иткән вакытларыбызда иң беренче урынга куймаган хәлдә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткәнчә, «Ва ла тәҗ'алид дөнья акбара һаммина», Эй Аллаһ, дөньяны кайгыртуыбызны беренче урынга куймаска насыйп ит, дип дога кылган. Менә шушы максатларыбызга, шушы ниятләребезгә ирешеп, Аллаһ Субханаһу ва Тааля һәр барчаларыбызга да хәерле, изге тормышлар насыйп итеп, ахирәттә үзенең мәңгелек рәхмәтенә, җәннәтенә ирешүләрне насыйп кылса иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһ ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируһу.